Қайырлы күн, қадірлі достар, құрметті қонақтар. Мен сізні халықара татар қызы дирекциясы менен Байнар салям тапшырам. Конкурс начинался много лет назад, в 2011 году впервые он прошел на территории Челябинской области. Начинался он как региональный конкурс. Философия этого проекта изначально была такова, что это не будет конкурс красоты, это будет конкурс талантов, это будет конкурс внутренней красоты наших девушек, это будет конкурс или даже праздник традиций нашего народа. И прежде всего, конечно, в главу угла мы ставили то, что показать внутреннее содержание наших красивых, талантливых девушек, так как на сегодняшний день любая нация может гордиться тем, что традиции передаются из поколения в поколение именно женщинами. Но еще целью нашего проекта было объединить молодежь, потому что на самом деле мы можем много говорить о нашей культуре, истории, но как красиво и это все можно передать. Мы задумывались не первый раз, потому что сабантуи проходят в многих местах, и в основном, конечно, в сабантуях традиции задают среднее поколение, а для молодежи вот такого проекта еще не было. Впервые в 2011 году, когда мы этот конкурс затеяли, мы поняли, что наш конкурс объединил сразу несколько поколений, потому что с нашими девушками начали заниматься их родители, прямо вот они готовили их очень хорошо. Присоединились и третье, как мы говорим, поколение, это бабушки и дедушки. Ну и, конечно же, вокруг девичьего конкурса сразу начали объединяться и молодые люди. В первый же год проект показал, что очень много желающих участвовать в этом проекте, так как это был не одноразовый проект. Мы набирали участниц очень строгим отбором, то есть они должны были показать все свои таланты, умения говорить на языке, знания традиций. Вот. И уже в 2012 году конкурс расширился, к нам присоединились Екатеринбург и Пермь, то есть он вышел уже за пределы нашего региона. Участников все становилось все больше и больше. И вот в 2015 году он стал уже всероссийским, то есть несколько регионов России уже в нем участвовало девушки. Отборочные туры проходили во многих-многих регионах. Здесь говорим, уже побывав в этом проекте, они возвращаются домой, и они уже несут в себе идею как раз-таки и продолжательниц всех наших традиций, продолжательниц рода, потому что они все будущие жены, матери, и именно от того, как они будут воспитывать своих детей, именно как они будут вести свою семью, как будет гореть их семейный очаг, будет зависеть и будущее нации нашего народа. Төбәкләргә килсәк, андагы финаллар 30-га якын Россия төбәгендә узды. Илләр санын инде Лена Рафиковна әйтеп китте. Һәм Татарстан этабында аерып әйтәсем килә, чөнки монда берничә районнардан җыелып, окружной дип әйтәбез инде, шундый берничә районнан кызлар килеп, сайлау туры узалар. Һәм бәлки кайберәүләрегез булгандыр да, филармониядә аның финалы уза, һәм анда мәсәлән безнең күзәл җиңеп чыкты. Һәм шундый ук турлар уздырып килә торган төбәкләрдә дә бәйгеләр уза. Менә ул ялгышмасам апрель айы башыннан башланып китә ул бәйгеләр һәм хәзергә кадәр дәвам итә. Ярым финалга быел кызлар килгәннәр иде, тулы состав белән бөтен төбәкләрдән, менә шушы илләрдән, бу бәйге узган илләрдән. Һәм без быел аны Бөтендөнья татар яшьләре форумы чарасы белән берләштердек. Күп кенә чаралар, алар кисеште. Сынаулар узу белән бергә алар шул пленар утырышларда, дискуссияларда катнаштылар. Минемчә бу ике якка да, ике проектка да бик файдалы булды. Элек без 12 кызны күрсәк, сәхнәдә быел алар 14 һәм 14-тән дә нәрсә аерып тора. Беренче чиратта алар бөтенесе дә татар телен камил белә. Кайсы гына төбәктә яшәсәләр дә камил сөйләшәләр, татар мәдәниятын яхшы беләләр. Белгәннәренә өстәп, бездә
алар монда булганда, шушы форсаттан файдаланып, аларга яңа белем өстәргә тырышабыз. Чөнки минемчә бар бит инде мәсәлән гүзәллек бәйрәме шулай бит. Анда гүзәллек буенча бәя бирәләр. Була сәләтне тикшереп бәя бирү име, талантов анда, конкурс талантов. Кем яхшырак җырлый, шуңа приз бирәләр, име. Яисә беренче урын. Минемчә бу шундый шәхес бәйрәме. Монда шәхес сайлыйлар. Чөнки без татар хатын-кызларына карасак, аның тарихына да карасак, бездә ничектер безнең татарларда хатын-кызлар аеруча зур роль уйнаган. Иҗтимагый хәрәкәттә дә, мәгарифтә дә, бәлки минем шулай уйлыйсым киләдер. Ләкин мәсәлән, китапларны ачып карасак, анда йөзләгән хатын-кыз иҗтимагый тормышны да алып барганнар. Әле бу бит 100 ел элек күп илләрдә анда хатын-кызлар тавыш та бирә алмаган анда. Ничектер теге шаршау артыннан да чыга алмаганнар, әгәр дә ирең булмаса. Ничектер менә карыйсың, безнең хатын-кызлар алай булмаган, ничектер иҗтимагый тормышны да алып барганнар, белем дә таратканнар. Һәм хәзер дә ул хатын-кызлар аеруча бездә татарларда шундый минемчә зур роль уйный. Һәм бу кызлар шушы сынаулар узып, белем җыеп, безнең дә теләк, алар да бу иҗтимагый тормышның бер самодостаточный, бер хәрәкәте булсын. Менә шундый безнең теләк. Һәм ул чынлап та шулай, менә башка бәйгеләргә карасак, бу кызлар теге сәхнәгә мендем дә төштем түгел, бу бәйгедән соң да үзләренең урынын табалар бу иҗтимагый тормышта. Алар үзләренең төбәкләрендә моңарчы булган менә Лена Рафикның үзләренең конгрессын алсак, анда ярты конгресс эшендә бик актив катнаша бу конкурс аша узган кызлар. Менә алар анда кирип китәләр, белем дә җыялар, ничектер үзе аша уздыралар да, шуннан соң шушы иҗтимагый хәрәкәтнең бер аерылгысыз бер өлешенә әйләнәләр. Шуңа күрә дә без бу әйбер дәвам итсен һәм тагын да күбрәк бу бәйге безнең хәрәкәткә кешеләр алып килсен дигән максаттан без тулы программа төзедек бу 10 көнгә. Алар һичшиксез теге репетицияларга йөриләр инде, һәм башка ниндидер дәресләргә. Ләкин моңа өстәп алар сөйләм телен шомарталар. Алар төрле безнең тарихи урыннарга баралар. Аларга экскурсияларда безнең бик татар хатын-кызлары турында, татар шәхесләре турында сөйлиләр. Камал театры буенча Фәнис Җиһанша кичә генә аларны экскурсиягә йөртте. Шуннан соң алар Илфар хәзрәт белән хатын-кыз һәм ир-ат гаилә мөнәсәбәтләре буенча вәгазьләр тыңладылар. Ярдәм мәчетенә барып, анда реабилитация узучы кешеләр белән бергә кул эшләнмәләре эшләделәр. Ул фондның эшчәнлеге белән таныштылар. Менә бу хәйрия темасы белән якынрак таныштылар. Җомга намазында булдылар. Һәм башкалар. Аларның бер туктаусыз шундый белем җыю, менә бу иҗтимагый тормышны, безнең менә шундый татар учакларын барлау һәр көн сайын бара диярлек. Аннан кала әлбәттә шундый популяр чаралар да бар анда. Мәсәлән, Җырчы Алсу белән очраштылар, шуннан соң Илмира Калимуллина белән очраштылар. Алла бирсә, бүген кич белән алар моны әйтергә ярыймы, юкмы, Гүзәлия? Гүзәлия сөйләште biraz шуңа. Бүген кич белән алар Татнефть аренага зур, бик күп тамаша җыелган хоккей уенында үз урынын алып, анда шуннан соң хоккейчылар белән күрешеп, безнең чемпионнар алар очрашып, алар белән танышачаклар. Менә шундый бик күп кырлы, аның шундый бер бик ялтырый торган популяр ягы да бар, һәм аның шундый тирән, ниндидер мәгънәле ягы да бар. Менә шундый күп кырлы проект. Әлбәттә инде 16сына кадәр бу программаларның дәвам итә. Хәзер безнең бу кызлар әле сезнең алга килеп утырганнар, әле безнең параллель рәвештә ярым финалда катнашучы кызларны да чакырдык, алар да сәхнәгә менү бәхетен тоячаклар име опера балет театрында. Аларны да чакырдык, алар да монда кич алар белән күрешкән идек. Менә һәр көнне һәр берсенең шундый кызыклы һәм эчтәлекле программа булачак.
Менің тұрмышым татар қызынан шынлап та бик үзгәрде дип әйтә алам. Иң беренчендә Казанга кайткач бик җылы каршыладылар мине һәм күп кенә газета, журналларда басылып чыктым мин, телевидениеда, радиога чакыра башладылар. Һәм үзем дә инде мин бу бәйгенең орг составына кердем. Моңа чынлап та бик горурланам, чөнки минем дә әлеге проектның киләчәгенә үз өлешемне кертәсем килә. Һәм инде татар кызы сәхнәсендә басып торганда әйткән бер хыялым бар иде. Шул хыялым чынга ашты, мин моңа да бик сөенәм. Моның өчен Лена Рафиковнага бик зур рәхмәт. Чөнки бар иде шундый теләгем, Нәчиләбедә татар лагере булдыру. Мин бу фикерне аңа әйткәч, шундый хуплап алды. Анда татар лагере эшләделәр. Шулай ел дәвамында башка регионнарда татар күрсәтте, анда да катнаштым, күбесенә кунак буларак һәм жюри әгъзасы буларак та чакырдылар. Шулай ук Татарстан этабы финалистларында без бергә сайладык. Мин гомумән менә бу татар кызына үземне багышладым дип әйтәсем килә ел дәвамында. Біріншіден рахмет сізге шақыру үшін. Сізге ғұмымен бікті тілеп қатнашам бұл шараларда. Мен де бик оңайлы кешіріштер бұл конкурс бойынша. Мен бірінші тапырғана ешіттім. Бұл шара турында танышып шықтым. Нәрсе айтып келе, ғұмымен қазіргі біздің тіл проблемаларына келсек, өзіміздің ғұрып-ғадәтләріміздің, тіліміздің сақтау үшін бұл бикте керек шара деп санаймын. Çünkü bu indi halk aralığa çıkan, indi min gelecekte bu konkurs üstler dip, tilep hem bütün dünya tatarlarına bu barıp jittir hem bütün dünya kumeminde ütkerilsin dediğen тілекте falan. Хочу еще сказать о том, что есть приятная такая еще традиция, приятная новость в том, что у нашего конкурса Татар-Козы появилась несколько лет назад маленькая сестренка. Этот конкурс называется «Нанин Жиляр». В этом году этот конкурс уже тоже получил статус межрегионального. Впервые в Челябинске прошел семинар, где собирались организаторы будущего этого конкурса по всем регионам России. Так что вот не удивлюсь, если через несколько лет мы соберемся с вами на пресс-конференцию уже по поводу другого конкурса «Нанин Жиляр». Там девочки участвуют от 7 до 10 лет.